Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti ve merhameti şeksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga büyük İslam taglimetine bağışlangan dini, milli ve medeni programımızın bugünkü çıkarılışını takdim etemiz. Assalamu alaikum aziz tuğanlar. İsenmisiz, hürmetli televizor karşılar. Biz sizni yeniden Balkış programısında selamlayız. Hürmetli tamaşaçılar, bugün ihtibarınızga Yana Gasır televizyonunun Ufadagi haberçileri maxsus hazırlagan region programmasını takdim etamiz. Bu tapşırıda siz Başkistan Cumhuriyeti'ndeki Tatar kitabının çıkarılışı hem mağarifinin halatını işitirsiz. Hizmetdaşımız Feniz Fathi hazırlagan sahifeler ko'ngilingizga hoş gelir deb ishonamiz. Башкортстан Республикасы гомум татар әдәбиятына һәм милләтебезгә бихисап күренекле шәхесләрне биргән. Алар арасыннан Әмирхан Еники, Нурихан Фаттах, Илдар Юзиев, Рәдиф Катташ, Роберт Миңнуллин кебек талант ияләрен атап була. Әлеге әдипләр Казанда яшәп танылу алса, Башкортстанда яшәп иҗат итүче татар каләм әһелләре дә байтак. Алар өчен Башкортстан Язучылар берлеге бинасы төрле чараларда катнашу урыны. Республикада 50-дән артык татар каләм әһеле Башкортстан Язучылар берлеге әгъзасы булып тора. Җәмгысе 150-гә якын иҗатчы татар телендә китапларын нәшр итә, төрле матбугат басмаларында әсәрләрен бастыра. Башкортстан Язучылар берлегендә 2 дистә елдан артык инде татар иҗатчылары берләшмәсе эшләп килә. Аңа төрле елларда Марат Кәримов, Рәшит Сабит, Марис Нәзиров җитәкчелек итте. Соңгы 2 елдан артык берләшмә рәисе вазифаларын танылган шагыйрә һәм журналист Фәния Габидуллина башкара. Шуңа өстәп, Язучылар берлеге идарәсе рәисе урынбасары да ул. Безнең Башкортстан Язучылар берлегендә 3 телдә язучылар теркәлгән. Безнең бүгенге әдипләребез әлбәттә өлкән яшьтә, күбесе өлкән яшьтә иде. Менә 2014 елда без Язучылар берлегенең 80 еллыгын үткәрдек. Шул 80 еллык вакытта анализ ясаганда безнең күренде инде. Язучыларыбызның 80% 60 яшьтән югары, хәтта оннан да югары. Шуңа күрә без Наил Гаетбаев белән бергәләп киңәшеп, үзебезнең Язучылар берлеген яшьләр белән тулыландырасыбыз килде. Шул максаттан без 2 ел 2014 һәм 2015 елларда яшьләргә басып ясап 45 яшь кешене Язучылар берлегенә кабул иттек. Быелгы елга татар язучылары берләшмәсенең уй ниятләре зурдан. Төбәкләргә барып күчмә киңәшмәләр оештыруда, яшь иҗатчыларның кулъязмаларын тикшергән утырышлар уздыруда каралган. Авылларга барып төшкәндә иң беренче без әнә шул әдәбият дип, шигърият дип җан атып торган кешеләргә мөрәҗәгать итәбез. Бу безнең күренде былтыр әдәбият елында. Әдәбият елында марафон үткәргән вакытта районнарга барып төшәбез, яшьләрнең, башлап язучыларның кулъязмаларын тикшерү максатыннан менә шул инде китаплар чыгарып өлгергән, үзләрен шын берлек әгъзасы итеп таныткан кешеләр безгә ярдәм итәләр. Олар үзләренең арасындагы яшьләрне танып, аларның иҗатына да анализ биреп, менә мин андыйларның әлбәттә берлеккә керүенә бик шатланыр идем. Каләм ияләрен борчыган проблемалар да байтак. Финанс кыенлыклар барлык планнарны да тормышка ашыру мөмкинлеген чикли. Туган телләрнең сәгатьләре кыскарды. Беренчедән, укыту юк. Ул 2 сәгать, 1 сәгать ишендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы материалны аңлатсынмы, кагыйдәне бирсенме, әллә әдәби әсәргә игътибар итсенме? Әдәби әсәр турында сөйләргә вакытлары да калмый һәм ул әдәби әсәргә анализ ясарга вакытлары да калмый. Шулай булгач, әдәби әсәр укылмый дигән сүз. Менә безнең бәлки урысларга җиңелрәктер дә, аларның китапларын укучылар да күптер, чынлап та ул безнең Башкортстандагы китап кибетләрендә урыс әдәбияты басты бит, детектив басты, чит классика басты. Үзебезнең матур әдәбиятыбыз, үзебездә иҗат иткән шул шагыйрьләребезнең, язучыларыбызның китаплары юк. Китаплары да бар аларның. Куяр урын юк хәтта. Китап кибетләре юк бездә. Бер китап кибете бар Уфада, 2. Шул китап кибете районнарда гомумән юк дигән сүз бит.
Уфа татар әдипләрен борчыган проблемалар баштан ашкан. Шулар хакында фикер алышу өчен татар әдипләре берләшмәсе әгъзалары түгәрәк өстәл сөйләшү оештырды. Очрашу татар яшьләренең әдәби иҗатка аз килү сәбәпләре турында сөйләшүдән башлана. Безнең бүгенге балалар, мәктәп укучылары, студентлар, яшьләр 80-90 еллардагы аталарының, агаларының хаталары татыйлар дип уйлыйм мин. Чөнки әгәр шул чорда без Башкортстан Республикасында тилләр статусы мәсьәләсе хәл ителгән чагында, бу мәсьәлә икенче төрлерәк хәл ителгән булса, мәктәп проблемасы, мәктәптә татар телен укыту проблемасы, әдәбиятын укыту проблемасы бу дәрәҗәгә җитмәгән булыр иде. Әдәби әсәр язу өчен балаларны мәктәптә татар телен укытырга кирәк, аларны студент вакытта иҗатка җәлеп кирәк. Һәм шул вакытта шушы менә заманына күрә инде шуны әйтеп үтәсе килә, ул һәрбер иҗат, һәрбер эш ул тиешенчә бәһаләнергә кирәк, бәяләргә тиеш дип уйлыйм инде мин. Мәсәлән, ярты елда 40 битлек повесть яза икән, яшь кеше ул бер басма бирә икән 5000 ала, мәсәлән, һәм табыр басма бирә икән, ул басма чыгарса әле аны. Яңадан кабатлаган дип алмаска мөмкин. Күрше республикада булса. Ул тагы 4000, 9-10 мең керем алайын. Шуннан 6 айны бүләбез, 10 меңне бүләбез 6 айга битендә. Килеп чыга, яшь язучы айына 1500-2000 күләмендә акча эшле булып чыга битендә. Без елына 6 гына чыгабыз, 2 айга бер генә. Безнең проблемабыз инде һәм без укучылар теләгән хәлдә үзебез теләгән дәрәҗәдә әсәрләрне тәкъдим итә алмыйбыз. Якташыбыз Зифа Кадырованың иҗатын бер феномен дип әйтер идем. Аңа дәүләт тә ярдәм итми, Язучылар союзы да ярдәм итми берлегедә. Аның китапларын халык укый. 100 меңгә хәтта җитә аның тиражлары. Халык ала, китап кыйбат тора, 300 сум мәсәлән. Кеше ала, укый. Менә бер феномен. Менә моны өйрәнергә кирәк мөгаенда һәм кулланырга үзебезнең әдәбиятның файдасы өчен. Башкортстанда татар әдәбияты ул гомергә булган, тик ул әлегә баягы Башкортстан китап нәшриятында татар телендә китаплар чыкмауга гына бәйләнеп тукталып торган кебек. Алар башкортча язарга мәҗбүр булган язучылар һәм башкортча әсәрләрен чыгарырга мәҗбүр булган. Фәния ханымның сүзләре белән килешеп үтмәс идем. Бүгенге көндә татар әдәбияты, гомумән Казандагы әдәбият әһелләре, әдәби җитәкчеләр, Башкортстандагы татар әдәбиятын müstakil bir tübek edebiyatı itipme, gümüm tatar edebiyatının bir kurunuşu itipme, onu kurmayla. Mında yaşayıp doğan jerimizden Iraklaşmıyor, şunda yaşayıp, şunda işlep icad etmişler. Biz gümüm tatar edebi prosesinden de facto biz çitte qolalmayız, hem qalmayız, lakin de jure biz onlardan çitleştirilgen. Yuridik bizning bir nindi statusumuzda yok. Tatarstan Yazıcılar Birliği'nde mutlak ravişte tübekler bilen tugul, Bashkortiston tatar edipleri bilen eşitüşü, mahsus bulik bildirilir tiyiş. Niye için? Çünkü Tatarstan'dan qala, tatar sonu boyunca, hem icatçılar sonu boyunca biz ikinci orunda. Башкортстан татар әдәбияты гомум татар әдәби хаятында игътибар үзәгендә булсын. Татарстан тарафыннан Уфаягы татар әдипләре әсәрләренә төпле әдәби анализ ясалсын. Татар китаплары башкалар белән бәрабәр дәрәҗәдә нәшр ителсен. Уфада 20 еллар элек китап дәүләт нәшриятында татар китаплары да басыла башлады. Билгеле бик күп түгел. Шулай да күптән көтелгән хәл иде бу. Яңа китапларны халыкка җиткерүдә аларның исем туйларын оештыру зур әһәмияткә ия. Башкортстан китап нәшриятында чыккан яңа басмаларның исем туйларын үткәрү матур гадәткә әйләнгән. Шундый чараларның кайберләре Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапханәдә дә оештырыла. Бик еш булмаса да, татар китаплары да биредә презентациялана. Бу юлы каләм әһелләре һәм студентлар Башкортстан татар әдәбиятына кагылышлы 2 китапның исем туена җыелды. Җыентыкларны нәшрияткә танылган шагыйрә һәм журналист Фәния Габидуллина әзерләгән. Әле бер кашанда Башкортстанда яшәп иҗат итүче татар әдипләренең мондый бер тупланмада чыкканы юк иде. Бу китапта Башкортстанда яшәп иҗат итүче 51 шагыйрь, язучы, драматургның әсәрләре кергән. Күренекле шагыйрь Ножар Нәҗмигә багышланган шигырьләр җыентыгында аның якташлары әсәрләре дә урын алган.
Дүртөйледә яшәүче шагыйрә Светлана Васикова яңа гына Башкортстан Язучылар берлегенә кабул ителгән. Аның үз сүзләренә язылган җырны башкаруы әдәби кичәгә аерым бер ям. Бу китапта да минем Наҗар ага турында 4 шигырем кергән. Хәзер шул шигырьне укып ишеттерәм. Юкә чәчкә аткан чагында хуш ис бер көй тирә ягына, Дүртөйленең 4 юл чатына сагынып бардым Наҗар янына. Китапларның исем туенда әдипләр ике җыентыкның да зур әһәмияткә ия булуын дәлилли. Наҗар Нәҗмигә багышланган җыентыкны алар атаклы шагыйрьгә шигъри һәйкәл дип бәяли. Туганның илчеләре җыентыгы аеруча татар студентлары өчен файдалы була. Туганның илчеләре безнең өчен моңа кадәр әле Башкортстанда булмаган бер җыентык ул. Безгә студентлар белән эшләгәндә дә, мәктәп укытучылары өчен дә бүгенге татар әдәбиятын, Башкортстандагы татар әдәбиятын күз алларга мөмкинлек бирә торган, бер аның диапазонын билгели торган бер җыентык. Кичәгә җыелучылар үзләре дә яңа башлангычлар турында сөйли. Мисал өчен профессор Рәиф Әмиров күренекле татар шагыйре Әнгам Атнабаевка багышланган шигырьләр җыентыгын әзерләп нәшрияткә тапшырган. Ул 2018 елда басылып чыгарга тиеш. Уфада яшәүче танылган татар шагыйрәсе Дилә Булгаковның да чираттагы китабы дөнья күрде. Зәйнәп Биишева исемендәге китап дәүләт нәшриятендә чыккан Сиртмәле кое җыентыгы татар әдәби тормышы өчен зур вакыйга. Китапның исем туе да оештырылды. Дилә Булгаковның иҗаты Башкортстанда гына түгел, Татарстанда һәм башка төбәкләрдә дә киң билгеле. Прозада да, шигърияттә дә бердәй илһамлы иҗат итүче талант иясе ул. Гомере буе шәфкать туташы булып эшләгән Дилә ханым бер вакытта да әдәби иҗаттан аерылмады. Бер артлы яңа китаплары басылды. Әле чыккан китабындагы әсәрләрен дә исем туена килүчеләр югары бәяли. Дилә апаның шигырьләре бит инде ул җырлап тора, һәр кайсы үзе менә аның җырлары яңгырамаган җирдә юктыр ул. Былтырларны без Казанда бөтен дөнья татар хатын-кызларының форумында булырга туры килгән иде. Шунда безне фин татар хатын-кызлары урап алдылар да Дилә апаны күккә чөярдәй булып сөенеп, ай нинди бу куанычлы очрашу булды. Без үзебез яраткан җырларның авторын күрү бәхетенә ирештек дип Дилә апага үзләренең мәхәббәтләрен белдергәннәр иде. Дилә Булгаковның иҗаты күпкырлы. Аның лирик шигырьләре дә, мавыктыргыч хикәяләре дә Башкортстан китап нәшриятендә чыгучы татар дәреслекләрендә һәр даим урын ала. Менә корректурны кот-кот укыган сайын Дилә апаның мин менә үземнән әйләр турындагы әсәрләрен бик яратам инде. Хикәяләрен, шигырьләрен үземнән әйлә үскәнгә күрәдер инде, алар бик якыннар. Башкортстан Язучылар берлегендә узган очрашуда Дилә Булгакова яңа китабы хакында сөйли, сорауларга җаваплар бирә һәм китапларга автографлар яза. Бу китабым менә Сиртмәле куй дип атала. Анда менә шунысы кызык, мондагы шигырьләремне дә куйдым. Гөлчәчәк Хафизова дигән Казанда укый һәр вакыт минем шигырьләремне. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Шушы шигырьләрне дә монда топладым. Һәм төрмә циклы белән хикәяләрем, нәсерләрем бик матур итеп тупланды. Бүгенге көндә дә яңа әсәрләр өстендә эшләвен дәвам итә әдибә. Бер юлы төрле жанрларда бара аның иҗаты. Әлхәмдүлиллә, берничә пьесаларымны бетердем, инде тапшырдым. Һәм иң зур хыялым Бәби буласым килә дигән балалар китабы бит юк. Балалар өчен бик аз бит китаплар. Шуны топладым. Әле шушыны топладым. Рәсемнәрен үзем төшерергә дип инде. Мин как рәсем буларак инде төшерергә дип уйлыйм. Хыялланам инде насип булса. Татар каләм әһелләрен иҗатка илһамландыруга төрле конкурслар оештыруда мөһим. Татар матбугат басмалары берлектә Балкыш исемле әдәби конкурс игълан иткән иде. 4 жанрда барган иҗат бәйгесе республика татар каләм ияләренең иң талантлы әсәрләрен барлады. Балкыш конкурсына килгән әдәби әсәрләргә бәяне Башкортстанның танылган язучылары, шагыйрьләре бирә. Финалга җәмгысе 25 әсәр сайлап алына. Балкыш конкурсында республикада чыгучы Кызыл таң газеты, Өмет газеты, Тулпар журналы һәм Бәйсез Дилә Фирүз газетында быел чыккан иң шәп шигырьләр, проза, сатира һәм юмор, тәнкыйть мәкаләләре арасында оештырылган иде бу конкурс. Моңа кадәр әле мондый конкурсның үткәне булмады. Һәм менә җиңүчеләр бик гадел билгеләнде. Олар арасында шушы жанрда эшләүче иң көчле кешеләр, мәсәлән, прозада Мансаф Гыйләҗев, сатира юморда Рәдиф Тимершин,
Şiiriyette Remediatulлин, tanqidte Leysen Kaşfiyev kubuk, öz janrında özlerini mine Mişev kubuk tortып baruvchi kishilar jingib chiqdi. Konkursda qatnaşkan yazuvchilar edebiyat bayramına Respublikanın Irak rayonlarından da kelgen. Onlar mınday belgilerinin ahamiyetli buluğun bilgili. Мындай конкурслар ауыл жерінде ижат етушілер үшін, Irak төбөклөрдө ижат етушілер үшін бик те керек деп ойлойм. Чүнки мындай конкурслар бигерәк тә шул Иракта яшәгән, башкалардан ерактарак турган, нәшриятләрдән ерактарак яшәгән язучылар өчен бигерәк тә файдалы була. Edebiyat kişesi oyundan boy medeni program әзерләнгән. Җиңүчеләрне бүләкләү җыр моңнар, төрле әсәрләрдән сәхнә күренешләре белән үрелеп бара. Уфа Нур театры артистлары тамашага аерым бер бизәк өсти. Шагыйрьләр бу бәйгенең дәвамлы булуын теләп, яңа әсәрләрендә сөйли. Башкортстан татар хатын-кызларының Сәхип Җамал оешмасы да әдәби тормышка үз өлешен кертә. Шагыйрәләр сүзе Җиһан Сәри исемле матур кичәләр оештыра ул. Онда республикадагы танылган татар шагыйрәләре яңа әсәрләрен укып ишеттерә. Уфа Нур татар театрында оештырылган чираттагы кичәдә бик күркәм тәэсиратлар калдыра. Сәхип Җамал оешмасында иҗат белән шөгыльләнүчеләр күпләр, һәм алар барысы да монда. Алай гына да түгел, әле алар үзләренең менә ул шагыйрьлек, язучылык ул бер ялгызы гына йөрми кешедә. Ул тагын ниндидер сәләтләр. Мин мәсәлән үзем бавырсак устасы. Мин бавырсаклар пешереп алып килдем бик күп итеп. Сәхип Җамал оешмасы әлеге бәйрәмне истә калырлык оештыра. Татар ханымнары һәм туташлары бик уңган. Файда милли ризыкларыбызда, кул эшләре үрнәкләрендә, яңа китаплар да урын алган. Кичә барышында Сәхип Җамал оешмасы башкарган эшләр хакында мәгълүматлар бирелә. Республикадагы башка милли оешмалар белән дә тыгыз хезмәттәшлектә эшли Сәхип Җамаллылар. Айруча Берлек татар мәдәни оешмасы белән уртак эшләре мактауга лаек. Сәхип Җамал татар хәрәкәтенең генә түгел, җәмгыять тормышында бик матур йөзек кашы кебек. Анда йөргән татар хатын-кызлары, алар барысы да зыялылар, талантлылар. Шагыйрәләр яңа әсәрләрен укып ишеттерсә, Уфа Нур татар театры артистлары җыр моңнары белән бизәде әлеге бәйрәмне. Башкортстанның халык шагыйре Марат ага Кәримов бүгенге көндә 90 яшенә җитеп килүче аксакал татар әдипләренең берсе. Аның юмор һәм сатирага, тирән фәлсәфәгә бай шигърияте дә, заман сулышын тоеп язган проза әсәрләре дә әдәбиятның алтын фондында лаеклы урын алган. Бүгенге көндә әдәбиятта борчыган мәсьәләләр күп ди ул. Марат Нәби улы Кәримов Башкортстанның Зиянчура районындагы Күгәрчен исемле матур татар авылында туып үсә. Кичкенәдән әдәби иҗатка тартыла. Башта педагогия училищесында, аннан Мәскәүдәге әдәбият институтында белем ала. Безнең семьяда 4 малай, бер кыз үстек. Шул 4 малай 4-без дә шигырь яза иде. Һәрберебез стенага чыгарадыр шигырь белән. 20дән артык шигъри һәм проза җыентыклары, шулай ук 3 томлык сойланма әсәрләр авторы ул. Башкорт әдәбияты, татар әдәбияты, рус әдәбияты, менә шул өчте бер кыек астында булырга тиеш. Бер хуҗа, һәрберсе аерым-аерым үзенең нәе бар, автономиясе бар. Юбилейн һаманда иҗат өстендә каршылаган әдипне бүгенге әдәби хәяттә борчыган күренешләр дә бар. Бүгенге әдәби процесс катлаулы дип әйтер идем. Ориентирлар төрле якта. Бер генә бара торган максатыбыз юк. Элекке кебек теге киң тротуарлар юк хәзер. Һәркем үзенең юлын үзе сала. Шуңа күрә һәркемнең юлы үзенчә дип әйтер идем мин. Шулай да барыбер әдәбиятның бурычы тормышны чагылдыру. Менә бүгенге тормышны чагылдыру язучылар өчен иң кыен. Һөнәрләре әдәбияттан ерак булган шәхесләребез дә китаплар яза. Уфада яшәүче иң танылган гүзәл затларыбызның берсе Сөембикә Кудашева да шулар исәбеннән. Тиздән 95 яшен билгеләячәк Сөембикә ханым әле дә иҗат өстендә. Соңгы берничә елда гына да 10-гә якын китап нәшр итте ул. Күренекле шагыйрь Сәйфи Кудашның кызы Сөембикә кичкенәдән үк гыйлемгә тартыла. Меңнәрчә китап укып үскән кыз энциклопедик мәгълүматлар туплый. Югары белемне чит телләр буенча ала ул. Теге килеп йөридер, Киекбаев дигән бер укытучы, немец теле укытучысы.
Ул Мәскәүдә бетерде зур уку йортын. Әтигә килеп бик яратадыр аның сөйләгәннәрен тыңлап утыра. Шуннан мин әйтәм, мен немец теле укытам ди. Давай син дә кер ди, немец телен өйрән ди. Телләрне белү бик әйбәт бит ул. Аралашырга әйбәт кеше белән дә ди. Кудашевлар гаиләсендә көчле милли рух нәселдән нәселгә күчә. Уфадагы киң билгеле зыялылар белән аралашуда Сөембикә ханымга татарлыкның зур дәрәҗә булуын күңеленә сеңдерүгә аеруча нык тәэсир итә. Аның дуслары да бик әйбәт, менә Хәсән Туфан. Ул миңа тоже шулай ярдәм итәдер, китаплар укырга. Зәйя Камали турында бер шигырь язды. Аны үзе җылый безгә укыды. Шуннан мәдрәсәдә укыганнары сөйләп китә. Шуннан Казанга күчә. Шуннан анда Сибгат Хакимнәр бар, әтинең дусы. Әти турында ул шундый зур сүз әйткән Сибгат Хаким. Сәфи Кудаш ул шундый язучы. Үлеп барган Тукайның кулыннан эстафетаны алып, киләсе елларга тапшырды дип шундый матур сүз әйткән. 80 яшын узгач та әле Сөембикә ханым югары уку йортында мөгаллимлек итте. Соңгы елларда ул бәяләп бетергесез кыйммәткә ия истәлек китапларда язды. Калсын безнең заманында. Бездә дә бик күп яхшы әйберләр булды. Аларны яшьләр белми. Шулар белсен дип, шур менә ташка басылган әйбер юлмый бит ул. Сөйләп кенә калу икенче китап булып калса, шулай ул китапларны язганчы минем күп үз өстемдә эшлим, сез белсәгез, күпме әйбер белергә тырышам. Барысын да шунда кертергә. Рухи мирасыбызга бик сакчыл мөнәсәбәттә булу кирәк ди Сөембикә апа. Мәктәпләрдә татар телен укыту кысылган вакытта балаларга ана телен гаиләдә өйрәтүгә зур игътибар бирелсен ди ул. Өйдә ана телендә сөйләшү мотлак барга тиеш. Менә мин шулай дип табам. Мин үзебез өйдә без татарча сөйләштек һәр вакытта. Шуның өчен безнең балалар рус мәктәбендә укысалар да татарча бик яхшы сөйләшәләр. Әлдә менә Искәндәрем дә шулай, Рәшитем дә шулай. Барысы да матур дип татарча сөйләшәләр. Әле менә Рәшиткә береш куштым Казандагысына. Фәридә Кудашева турында язган китабым бит татар телендә генә. Шуны ул рус теленә тәрҗемә итеп ята, битерде хәзер. Руслар да укысын, татар гына түгел. Белсеннәр безнең Фәридә Кудашеваны. Сөембикә ханым үзләрендәге бихисап рухи байлыкны яшьләргә дә өләшә. 3 ел элек ул сирәк очрый торган 1000-нән артык борынгы китапларны, шулай ук әтисенең шәхси әйберләрен Башкорт дәүләт педагогия университетына бүләк итте. Заманында аның тормыш иптәше Рөстәм Күзеев 10 ел буе бу уку йортының ректоры була. Сөембикә апа бүгенге көндә дә теремәк. Бер генә минутында бушка уздырмый ул. Яңа китап язган арада яраткан шөгыле сүрәтле шигүләр шигү белән дә үзенә ял таба. Хәзерге хатын-кызлар алар үй хуҗасы булырга тиеш иң башта. Кайда гына эшләсә дә үй алар өстендә. Өйләре чиста порядок булса, балалар да шунарга өйрәнә бит инде. Иптәшенә внимание булса, иптәше дә бәйбәт анарга була бит инде. Ул хатын-кызлар үз өстендә дә эшләргә тиеш. Артта калырга ярамый, укырга кирәк. Һәрбер заманның яңалыклары була, шуларны белеп барырга кирәк. Университетта татар талипларының сәнгатьле итеп шигырь сөйләү республика конкурсында әдәби сүзгә сөю тәрбияләү максатын куя. Туган як шигърияте исемле бәйгедә югары уку йортлары студентлары катнаша. Конкурсның яңарак узган финал өлешенә 12 егет һәм кыз үтә. Сине монда беркем кабул итми. Өмет сузма һичбер яхшыга. Туган як шигърияте конкурсы икенче тапкыр гына оештырылса да, гомум көч белән бик шомагына бара. Жюрига татар теле һәм әдәбияты мөгаллимнәре белән бергә шагыйрьләр һәм нур театр артистлары да чакырылган. Бәйгене оештыручылар әйтүенчә, аның гамәли файдасы ифрат зур. Бу бәйгедә мин икенче тапкыр катнашам инде, миңа бик ошый. Бу конкурс ни өчен кирәк? Минем уйлавымча, бу чараларда катнашу нәфис сүз осталыгын үстерә. Үзебезне, рухны, көчне байыта. Туган як шигърияте инде икенче тапкыр оештырыла. Быелгы беренче этапта дистанцион турда без барлыгы 25 видео язма алдык. 25 кеше катнашты һәм ниһаять бүгенге финал турына барлыгы 12 кеше үтте. Студентлар уку барышында тел һәм әдәбият гыйлемен төпле өйрәнеп кенә калмыйча, төрле яклап осталыгын, сәләтен дә арттырырга тиеш. Мөгаллимнәр үз алдына шундый максатларда куя. Туган як шигърияте конкурсының төп максаты ул безнең Башкортстандагы татар әдәбиятын
пропагандалау. Бу берден. Икенче аның бер максаты менә бу студентларның сәнгатьле уку осталыгын арттыру, аларны популярлаштыру, менә шушы Башкортстан татар шагыйрьләренең иҗатын халык арасында пропагандалау. Бәйгенең исеме туган як шигърияте булгач, анда катнашучылар Башкортстанда туган татар шагыйрьләре әсәрләрен сөйләүдә көч сынаша. Финалның икенче өлешенә 12 кешедән 6-сы үтеп, тагында әсәрләр сөйләп ишеттерә. Шул арада туган як шигърияте конкурсы җиңүчеләре дә ачыклана. Дулкынландыргыч мизгелләр, төрле номинацияларда җиңүчеләр сәхнә түренә менә. Интернет шелтәрләрендә һәрбер конкурслар әйтелеп, күзәтелеп тора. Шуңарга еш катнашырга туры килә. Әлбәттә, бу конкурсны күреп калгач, шундый теләк зур булды катнашырга. Аңарга кыска вакыт эчендә генә әлбәттә әзерләнеп алдым. Җиңүчеләргә бүләкләрне Татарстанның Башкортстандагы даими вәкиле Альберт Максутов, шулай ук жюри әгъзалары, шагыйрьләр тапшыра. Туган тел бәйрәмен сәләтле студентлар җыр моңнары белән дә бизәде. Башкортстан татар әдәбиятының алдагы язмышы, ана телебезнең киләчәк язмышына да тыгыз бәйләнгән. Татар китапларын укучылар булганда гына милли әдәбиятыбызга ихтыяҗ булачак. Башкортстан шартларында исә татар теленең дәрәҗәсен күтәрү кирәклеге көн тәртибендә кала бирә. Бүгенгә менә шулар иде. Хезмәттәшем Рузил Имамов белән сезгә исәнлек иминлек теләп, әлегә хушлашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Сезгә иң яхшы теләкләрне теләп хушлашабыз. Гайрат бездән, уңышлары Аллаһыдандыр. Сезләргә тагы да бәхет, бары тик бәхет телибез туганнар.